Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Бүген безнең программада Шиһабеддин Мәрҗани эзләре буйлап. Без хәзер Үзбәкстан Республикасының тагын бер бик борынгы шәһәрләренең берсе Самаркандта. Бухарада укуын тамамлагач, Шиһабеддин Мәрҗани монда килеп белем алуын дәвам итә. Романовский взводының онытылган батырлыгы, Оренбург өлкәсеннән махсус репортаж. Мәскәүдән хәбәр ебәргән безнең областька эзләп табыгыз әле шушы Рафиков Рахман Афитаковичны. Ну, андый исемле, андый фамилиялы, андый исемле, андый отчестволы кеше бер җирдә дә булмады. Дагыстан Республикасында дини тормыш. Махачкала шәһәрендә беренче татар мәчете 1918 елда нәкъ менә шушы урында төзелә. Ул 90-нчы елларда сүтелә һәм аның урынында менә шушы яңа гыйбадәтханә барлыкка килә. Ижауда яшәүче шагыйрь, публицист Гыймран Сафинга 75. Язучыларның иң бөек миссиясе ул кеше күңелендә телгә, безнең дингә, гореф-гадәткә булган мәхәббәтне бетермәү, аны көчәйтү. Үзбәкстан Республикасы буйлап сәяхәтебезне дәвам итик. Мәшһүр галим Шиһабеддин Мәрҗани мирасы Үзбәкстанда яшәүче 350 мең татар белән танышу, якынаю мөмкинлеген бирә. Очрашулар элемтәләрне ныгыта. Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Самарканд шәһәрендә дә булды. Биредә яшәүче милләттәшләребезне бик күп мәсьәләләр борчый. Барысы хакында тулырак Ләйсән Хаҗиева. Бөек Ефәк юлының тагын бер мөһим пункты Самарканд. Дөньядагы иң борынгы шәһәрләрнең берсе. Тик аның кайчан барлыкка килүен беркем дә төгәл генә әйтә алмый. Тарихы 3000 елдан да аз түгел дип белдерә галимнәр. Шиһабеддин Мәрҗани эзләре буенча баручы сәяхәтебез алга таба дәвам итә. Без хәзер Үзбәкстан Республикасының тагын бер бик борынгы шәһәрләренең берсе Самаркандта. Бухарада укуын тамамлагач, Шиһабеддин Мәрҗани монда килеп белем алуын дәвам итә. Регистан архитектур комплексында урнашкан Ширдар мәдрәсәсе Шиһабеддин Мәрҗани исеме белән бәйле. Бухара һәм Самаркандта 11 ел укый, бөек хезмәтләрен язып калдыра. Казанга танылган галим, дөньяви фәннәргә нигез салган шәхес булып кайта. Фәннәр академиясының эшчәнлеге дә Шиһабеддин Мәрҗани исеменнән һәм аның мирасыннан башка була алмас иде. Ел дәвамында әлбәттә Шиһабеддин Мәрҗани мирасын кайтаруга кагылышлы бик күп мероприятиялар булды. Алар әле дәвам итәләр. Бигрәк тә менә аның үзенең хезмәтләрен бастырып чыгару, китаплар бастырып чыгару дәвам итә. Һәм ел ахырына әле ул китаплар тагын бер тапкыр җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителәр. Самарканд өлкәсендә дә татар милли үзәге эшләп килә. Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация җирле татарлар белән очрашты. Милләтне, туган телне, мәдәниятыбызны саклауга кагылышлы мәсьәләләрне уртага салып сөйләштеләр. Менә шундый очрашулар безнең булырга тиеш дип әйтәбез инде. Ансы безнең яктан. Китаплар алып килүме, концертлар белән йөрүме, шул вакытта да сезгә дә әйтәбез инде, сакланып калырга кирәк дип, чөнки иң беренче телне дигәндә ул гаиләдә сөйләшү инде. К сожалению, красиво на татарском мы говорить уже разучились. Можно ли организовать, чтобы приезжал драматический театр, татарский театр? Можно. С гастролем? Можно. Было бы хорошо, если вы сделали узбекско-татарский словарь. Такие словари были. И там хорошо было бы, конечно, еще как колонку одну, именно правописание на татарском языке. Да, вот версии достать их, поднять и обновить, исходя из всего. И потом опять мы говорим, его же периодически надо показывать, рассказывать, презентовывать, добавлять слова, чтобы, которые вновь появившиеся. Самаркандта яшәүче татарлар туган телне өйрәнү теләген белдерде. Берничә атнага татар теле укытучысын җибәрү мөмкинлеге бар дигән җавапны бик сөенеп кабул иттеләр. Татарча вәгазьләрне мәсәлән интернет киңлекләреннән табырга була, диде Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин. Татарстан Җумһуриятендә булган 1500 мәчетнең күпчелеге үзләренең сайтларына хасил булдылар. Ягъни үзләрендә сайтлары бар. Кагазларын шунда чыгаралар.
Һәм онда ул чын татар телендәге вәгазьләр күп өлеше, күпчеллеге татар телендә бара. Татарстан фәннәр академиясе белән хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Проблемабыз юк. Менә әниләрдән калган телләрне өйрәнеп, аннан соң бездән соңгы неләргә, балаларга да өйрәтәбез. Bütün безнең милли нейләрне, таумларны, үрф гадәтләрне. Ульяновскида тугылганмын. Тaqdir tufayli shu yerga kelib qolganmiz. Men oilaliman, 2 o'g'lim bor, kelinlarim, nabiralarim bor. Qur'on o'qilar, duolar o'qiymiz, chaqchaqlar pishiramiz, dasturxon solamiz. Stollarga bizlar o'zimizning pishiriqlarimizni olib kelamiz. Men Tatarstanda tug'ib o'sganman, Tatar maktabida o'qiganman. 59-yildan beri men mana O'zbekistonda yashayman. Bek kishilari bek aybatlar. Shunday endi hurmat etib bir-birimiz bilan do'st bo'lib yashaymiz. Endi kishim ko'nglimizdan rahmatlarimizni bildiramiz. Rahmat. Chin yurakdan. Shunday yilasim keladiki, baribir men Ulyanovskida tug'ilganman. Tatarlarni ko'rsam, yuragim uvushib ketadi. Rahmat. Кунакка күчтәнәш белән килү татарның матур гадәте. Татарлар тапшыруы шушы матур йыланы дәвам итүчләрнең берсе. Сәмәрканд шәһәренә без дә бүләк белән килдек. Күкмары сәүдә маркасы белән берлектә без менә шушы бүләгебезне Саҗидә апа Әхәтовага тапшырабыз. Ул Сәмәрканд шәһәрендә күп кенә милли чараларны оештырышларның берсе. Рәхмәт, зур рәхмәт. Бу савытта мен инде милли үзебезнең татарча бәлешләрне, коймакларны пешерәм. Рәхмәт сезгә, Саҗидә апа. Исән сагына яшәгез, бәхетле булыгыз. Рәхмәт, Казан татарларга зур сәлам әйтәм. Һава торышы нинди булуга карамастан, Күкмары савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Күкмары тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Татарлар монда бик яхшы яши. Нимә дигәндә без һеч кандай кемчелекне сизмибез. Үзбекләрме, таҗиклармы, руслармы, татарлармы, һәммәсе бер гаилә кебек яшибез. Без үзебезнең урф адатларны саклыйбыз, бәйрәмләрне үткәзәбез. Нәфәкать татар бәйрәме, хакимият бик яхшы ярдәм бирә, бик зур ярдәм бирә. Сәмәрканд өлкәсендә татар яшьләре оешмасы булмавы гына күңелне тырнап калды. Яшьләр арасында үзаңны үстерергә, милләтне яратырга өйрәтү өлкәннәрнең изге бурычы. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Сәмәрканд шәһәре, Үзбәкстан Республикасы. Бөек җиңүгә 73 ел үтүгә карамастан орденнар үз батырларын барлый. 1943 елда Курск дугасы сугышында 200 фашистка каршы 18 ил сакчысы сугыша. Шул 18 сугышчы арасында 4 Оренбурлының берсе татар була. Үлгәннән соң алар барысы да Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителә. Барлык төркемне дә бер юлы мондый исемгә тәкъдим итү тарихта сирәк күренеш. Тик йолдызлар үз батырларын тапмый. Романовский взводының онытылган батырлыгы. Һәлак булучы батырлар ни өчен үз бүләкләрен алмый кала? Билгесез югалган орден медальләренең хуҗаларын табарга кемнәр ярдәмгә килә? Бу сорауга җавапны Оренбургтан үз хәбәрчеләребез эзләде. 15 июль 1943 ел. Курск дугасы сугышы. Александр Романовскийның 18 укчылардан торган чик сакчылары взводы. Алар теплые авылы җирлеген фашистлардан сакларга дигән әмер ала. Ләкин кешеләр тигез булмый. 200 фашистка каршы 18 ил сакчысы. Соңыннан сугыш урынында үтерелгән 84 фашистны табалар. Кешеләр тигез булмый. Романовский взводыннан барысы да һәлак була. Менә алар 18 Курск панфиловчылары. Барысы да яшьләр, интернациональ взвод. Руслар, украиннар, үзбәк, чечен, татар. Шунысы шаккаттыра. 18-нә дә Советлар Союзы герое исемен бирү турында әмер була. Тик йолдызлар үз батырларын тапмый. Аның урынына үлгәннән соң сугышчыларга Бик Ватан сугышы орденнарын бирү турында приказ чыга. Курск өлкәсенең пограничник клубы җитәкчесе Владимир Королев Романовский взводы сугышчыларының туганнарын эзли башлый. Бу хәбәр Оренбург җирлегенә дә килеп җитә. Поисковая группа
пограничник дигән Мәскәүдән хәбәр җибәргән. Безнең областька эзләп табыгыз әле шушы Рафиков Рахман Афитаковичны. Ну, андый исемле, андый фамилиялы, андый исемле, андый отчестволы кеше бер җирдә дә булмады. 2-3 елдан соң бу хәбәр яңадан килә. Батырны таба алмаулары бик гади. Аның һәм әтисенең исемен дөрес язмыйлар. Әйбәтләп тагын архивлардан эзләп таптык бу кешене. Ул безнең авылдагы 80 яшьлек Рафиков Шәүкәт Лукмановичның әтисе булып чыкты. Без Лукман Сөләйман улы Рафиковның туганнарын эзләп таптык. Чын исемен Лукман Сулейманович. Документча эзлиләр аны. Рахман Афитакович дип. А фамилиясе точно Рафиков. Поэтому без инде хәзер уверены, что ул безнең бабакаебыз. Озак кына эзләдек интернетта. Интернет хәзер доступен. Билгеле булганча, шик сакчыларына көчле аучыларны, снайперларны, нык солдатларны алалар. Ул булган монда охотник, он тидә булган, ул йөргән, мынтыклар белән йөргән. Шулай дип сөйлиләр, халыклар аны белгән. Алар турында язганнар, китаплар да язган булганнар, аларны санаганнар 18 Панфиловск дип Курская дугада, не 28 под Москвой, а бу именно шулай булып язып чыгарганнар. Бүген Лукман Рафиковның улы Шәүкәт исән, аныклары бар. Безнең бабакай ике семьяда ике брат булган, 3 сестра булган инде. Алар инде берсе абыйсы булган бабакайның 3нче елның. Бу әтәйендә 10нчы елны булган. Алар икесе шугышка барганнар. Но абыйсы кайткан шугыштан. Ә безнең бабакайны 41нче елны тоже шугышка алынган. 43нче елны самый пеклга Курский дугага булар эләккән. Орден туганнарына 2017 елда гына барып ирешә. Аны саклау өчен ыныгының улына Умарга тапшыралар. Батырлар халак булган җирлектә ташта урнаштырылган. Олар турында фильм төшерү турында да сүз бара. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Дагыстан Республикасында дини тормыш. Махачкала шәһәрендә беренче татар мәчете 1918 елда нәкъ менә шушы урында төзелә. Ул 90нчы елларда сүтелә һәм аның урынында менә шушы яңа гыйбадәтханә барлыкка килә. Ижауда яшәүче шагыйрь, публицист Гыймран Сафинга 75. Язучыларның иң бөек миссиясе ул кеше күңелендә телгә, безнең дингә, гореф-гадәткә булган мәхәббәтне битермәү, аны көчәйтү. Дәвам итәбез. Дагыстан Республикасына булган сәяхәтебездә бүген без сезне әлеге төбәктәге дини тормыш белән таныштырырбыз. Биредә дин, иман көчле, мәчетләр дә күп. Шуңа әлеге җирлектә үз гореф-гадәт йолаларыбызны саклап яшәү безгә бер нинди кыенлыклар да тудырмый ди милләттәшләребез. Тулырак Гөлия Садыкова. Дагыстан Республикасында татарлар тарихы 100 елдан артып китә. Милләттәшләребез кайда гына яшәсәләр дә тел, мәдәният, динне күз карасыдай саклаганнар. Махачкала шәһәрендә беренче татар мәчете 1918 елда нәкъ менә шушы урында төзелә. Ул 90нчы елларда сүтелә һәм аның урынында менә шушы яңа гыйбадәтханә барлыкка килә. Долгие годы в Махачкале функционировала мечеть, где был под руководством хазрата Баязид Мулла Хайруллина был татарский приход, национальный приход. И долгие годы наш хазрат покойный, он вокруг себя джамат собирал. К сожалению, после смерти
как сказать, ослабло влияние, как бы сказать, татарской, как бы, диаспоры на, как бы, влияние в этой мечети, и потихонечку она перешла, как бы, местное, как бы, самоуправление. То есть местные этнические нации, которые коренные, они начали имамствовать здесь. Милләттәшебез Шәйх Баязит Хайруллин хакында әле тулырак алдагы тапшыруларыбызда сөйләрбез. Әңгәмәдәшебез Руслан Гаджиевка килгәндә ул Махачкалада туып үскән. Махачкала шәһәре Ислам университетын тәмамлаган. 2003 елдан Туган тел татар оешмасында ярдәмчесе Шәүкәт Сайфуллин белән дини эшләрне алып бара. Милләттәшләребез белән шатлыкта да, кайгыда да бергә ди ул. Төрле дини бәйрәмнәр, йолалар, никах, бәби туйлары, соңгы юлга узату, барсы да җиренә җиткереп эшләнелә. Быел Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылучы татар дин әһелләре форумында да катнашканнар. Получили заряд энергии, заряд эмоций, и, как говорится, со свежей, как говорится, кровью, так сказать, но струей, так сказать, занялись еще больше, как говорится, продвигать наше общее дело. Это дело касательно нашего татарской общины. Возобновить этот приход нашей общины, чтобы опять собрать всех нас, разобщенных татар, в одном месте и таким образом продвигать, сохранять свою самобытность и, конечно же, следовать принципам по мазхабу имама Абу Ханифа. Бүген Махачкалада 20-дән артык җомга мәчете исәпләнә. Шулай квартал гыйбадәтханәләре бар. Аларның санын төгәл генә белеп тә булмый, ди Руслан хәзрәт. Күптән түгел Махачкалада 30 меңгә якын кеше сыйдырышлы яңа мәчет төзелеше башланган. Әмінә монсы татар башкорт дин әһеле Шәйх Зәйнулла Ишан Рәсүлев исемендәге мәчет гыйбадәтханә 2016 елда ачыла. Зәйнулла Рәсүлев Россиянең иң данлыклы суфи шәйхләренең берсе, чыгышы белән Башкортстаннан мулла гаиләсендә туган. Истанбулда укый, 2 тапкыр хаҗда була. Татар һәм башкорт мөселманнары арасында кычкырып зикер әйтү, мәүлидне бәйрәм итү, диспе йөртү кебек суфи традицияләрне кертеп җибәрә. 1873-1881 елга кадәр сәяси сөргендә була. 1884 елда Чиләбе өлкәсе Троицк шәһәренең 5-нче җәмигъ мәчете имам хатибы, данлыклы Рәсүлия мәдрәсәсенә нигез салучы. Шәкертләре Россиянең төрле төбәкләреннән була. Шул исәптән Дагыстан Республикасыннан да. Исем биргәндә җыелганнар иде, Татарстаннан, Мәскәүдән килгәннәр иде. Безнең Дагестанский духовный управлениедан булганда булган иде ул укытучы безнең Дагестанның зур кешенең, изге кешенең тоже Сайфулла Кади Башларов анарда укыган иде, бик зур кеше. Шуның өчен без горурланып торабыз, татарлар, что шул мечеткә бергәннәр исем изге кешенең. Зәйнулла Рәсүлевтән алган белемнәрен Дагыстан шәкертләре буыннан буынга тапшыра алганнар. Гомумән, бу республикада дин көчле, юлалар да элеккеге кебек зур үзгәреш кичермәгән. Олыны кешене кеше итү бала чактан күңелгә сеңдерелә. Бу әлбәттә биредә яшәүче милләттәшләребезгә дә тәэсир итми калмый. Бер намазны да калдырмыйбыз. Йөрибез, намазларында кылабыз, җума намазларында, булай да намазларга кирәбез мечетләргә. Аллага шөкер, бик рәхәт без Дагестанда. Кигәнәбез шул, что монда торабыз. Алла бәрәкәт бирсен барыбызга. Иман, каты иман бирсен, туры дөрес динне, ислам юлына барда безне Алла Тәала салсын барыбызны. Тотсын безне. Амин я Алла. Амин. Дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, татарлар, Махачкала, Дагыстан Республикасы. Мәктәп елларыннан әдәбиятка тартыла. Әмма тормыш авырлыгы аны башка һөнәр сайларга мәҗбүр итә. Сүзебез Ижау каласында яшәп иҗат итүче шагыйрь, публицист Гыймран Вәлиәхмәт улы Сафин турында. Каләме шаулы елларны көтеп яткандыр диярсең. Удмуртия татарлары милли күтәрелеш кичергән 90-нчы елларда Яңарыш газетасында аның көн кадагына суккан проблемалы публицистик мәкаләләре басыла башлый. Аннары инде шигырьләре. Оларда туган як табигаты, халкыбызның үткән һәм бүгенге язмышы турындагы борчылу уйланулары, яшәү турындагы уй-фикерләре чагыла. Гыймран Сафин шушы айда 75 яшын тутыра. Юбилей уңаеннан аның белән җирле хәбәрчеләребез аралашып кайтты.
Кичке күктә йөзгән болытларны күзәтә каршы алды ул безне. Гыймран Сафин 1943 елның көзендә ил өстендә кара болыттай кайгы торган вакытта туа. Ятимлек, юксыллык авырлыгын җимелтеп үзенә чакырган шигърият уты бераз оныттырып тора. Яраткан шагыйрьләрнең әсәрләрен ялкынланып әдәби кичәләрдә сөйли, соңрак үзе дә яза башлый. Әңгәмәбез Ирак балачак хатирәләреннән башлана. 51 елда мәктәпкә киттем мин. Мәктәпкә киткәндә ялан аяк бардым. Иң беренче сентябрьдә. Ялан аяклы малай инде хәрефләрне таный торган була. 4нче класста укыганда шигырьләр яза башлый. Алар район газетасында басылып чыга. Туган авылы Музаводтан күрше авылларга башта 8, аннары 17 чакырып ара йөреп укыганда аз тумагандыр алар. Пионер журналына Казанда чыга торган кайбер матбугат чараларына җибәреп караганым булды. Алар һәр вакытта да миңа хөрмәт белән карадылар. Кичкенә шагыйрьгә җавапсыз калдырмадылар. Басмалары түгел, аны шигърият сукмагыннан шул ук тормыш авырлыгы аера. Гыймран Сафин укытучылары киңәше белән Казан авиация институтына юл ала. Бер стипендияга гына яшәү кыен. Университетта да, педагогия институтында да 23 тәңкә стипендия алдылар ул вакытта. Күңеле әдәбиятта булган егеткә төгәл фәннәр җиңел бирелмәй. Куен дәфтәренә күпме шигырьләре төшми кала. Максатчан егет киридә борылмый, инженер һөнәрен алып, илдә иң яхшылардан саналган Ижа радиозаводына юллама ала. 40 елдан артык шунда хезмәт куя. Юк-юкта сызымнар өстенә куен дәфтәрдә яткалый. Үткер фикерләре бәлкем шуның битләрендә генә калыр иде дә. Узган гасырның 90-нчы еллар башында милли хәрәкәт күтәрелеп китмәсә. Каләме шул шаулы елларны көтеп яткан диярсең. Удмуртиядә яңа эш газетасы чыга башлап, Гыймран Сафинның шигырьләре белән беррәттән халкыбыз язмышына, яшәешебезгә кагылышлы публицистик мәкаләләре берәүне дә битараф калдырмый. Үзе әйтүенчә, укучыларын шигырьләреннән бигрәк мәкаләләре уйландыра. Язучыларның иң бөек миссиясе ул кеше күңелендә телгә, безнең дингә, гореф-гадәткә булган мәхәббәтне битермәү, аны көчәйтү генә. Язучының позициясе менә бүгенге көндә кем кадагы менә шул дип уйлыйм мин, милләтне югалтмау. Яшәү, тел биргән туган туфрагы алдында да бурычын үтәгән, авылы турында китап язган. Алдында төрле елларда басылып чыккан шигырьләре 4нче җыентыгы нәшриятка тапшырырга әзер. Язганнары укучысына ирешеп барса, шагыйрь өчен шуннан да зур бәхет юктыр ул. Шигырьләрендә күңел халәте. Язлар белән җиргә шатлык килә. Йөрәкләргә утлар кабызып, язгы су белән сагышларны җибәрергә иде агызып. Без аның белән Аллага шөкер, рәхәт тормышта яшибез. Әдипне борчыган мәсьәләләр дә юк түгел. Быел Удмуртияның татар язучылары бүлекчәсе югалтулар кичерде, сафлары сирәгәйде. Бүлекчәне яшәтү, төбәктә татар әдәбиятын пропагандалау өчен яшь көчләр кирәк. Гыймран Сафин кебек кичкенәдән шигъриятка табынучылар. Ул бит әнә авыр елларда да йөрәгендә очкын саклаган. Шагыйрь күңелендә һаман да яз. Ижадан Фәзлия Зиядинова, татарлар тапшыруы. Татар дисәм, мине бөтен дөнья белә. Ул исем бит ташка сырланган. Шушы исем белән халык гомер иткән, шатланган да, янган, сызланган. Шуны онытмыйча яшик. Сау булыгыз.